исәнмесез? Жәй көне урак исте кебек эшләр барганда фәнни хезмәткәрләрдә зур эшләрдә катнаша. Казанда Алтын Урданың 700 еллыгы турында конференция үтте. Бу көннәрдә тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков Казакъстанга һәм Алтай якларында барып кайтты. Дамир әфәнде, сөйләгез әле, нәрсәләр белеп кайттыгыз? Нинди конференциялар булды бу? Жәй көне безнең галим халкы кызугына эшли инде бу. Шуңа күрә ике конференция булырга туры килде. Берсе Алтай Республикасында тел мәсьәләсе буенча, тел һәм мәдәният мәсьәләсе буенча. Икенче Казакъстанда анда Биек Дала дигән шундый форум бар. 4нче форум инде ул. Аны Казакъстанда урнашкан Төркия академия башкарды. Менә башта әйтеп китәргә уйлыйм беренче сүз шушы Алтай Республикасындагы конференция турында. Бу бер яктан тары бер мәсьәләгә Алтай теленең грамматикасына багышланган иде. Ләкин ул теманың турыдан-туры татарларга һәм Казанга кагылышы бар. Чөнки Алтай халкының теле буенча беренче грамматика Казанда чыгарылган. Кайчан? Аны 1889 елда. Бу Алтай теле, бу Алтай крае түгел, Алтай дигән республика бар, һәм Алтай дигән милләт бар. Милләт, шушы Һәм төрки милләт, һәм татарга бик якын. Алтайлар халкының теле турында сүз бар. Алар татарга бик якын, чынлап та, һәм хәтта Төньяк Алтайларның үз атамасы Тадар кешесе. Шуңа күрә бу безнең кызыклы әйбер. Монда шуңа игътибар итәргә кирәк. Чынлыкта менә шушы грамматика Казанда чыккан. Озак кына дәвердә башка төрки халыкларга карата мисал яхшы эшләнгән грамматика булып саналган. Шуңа күрә үз вакытында бу теге Татарстанда, Казан губернасында эшләнгән, инде Казанда эшләнгән әһәмиятле бер фәнни хезмәт булып санала. Алтайларны өйрәнү бездә шактыдан булган инде ул, үзебезнең халыкта аның белән шөгыльләнгән бераз. Күбрәк монда рус галимнәре эшләгән әйберләр бу. Ләкин монда шунысы әһәмиятле, шушы тел мәсьәләсен тикшергән вакытта монда килеп чыкты башка хәзерге заман төрки телләренең хәлләре мәсьәләсе дә. Мин анда үзем шигырь ясадым тел мәсьәләсе буенча түгел, татар дастаннары буенча. Һәм Казаннан тагы башка галимнәр дә бар иде, мин үзем генә түгел, университеттан да кешеләр бар иде. Шуңа күрә монда эшләгән вакытта без инде беррәк рухта теге үзара сөйләшеп тел мәсьәләләрен тикшердек. Дөресен әйткәндә, башка төбәкләрдә дә, республикаларда милли телләрнең хәле бик әйбәт түгел. Алтайлар әле котылып калалар шуның өчен генә, аларның яртысы халкының авылда яши, бездән аермалы буларак. Шуңа күрә авыл бераз ярдәм итә монда, ләкин шулай да проблемалар бар икәнлеген күрсәттеләр. Алар инде тырышалар күбрәк хәзер шәһәрдә менә гимназия һәм ул гимназиялар эшләтәләр интернат типында. Авыллардан теге талантлырак балаларны бер җиргә җыеп, шушы шәһәр шартларында аларны телне, мәдәниятне укытып инде аерым элитар төркем буларак тәрбияләргә тырышалар балаларын. Бу билгеле Казанга да мисал булып тора берникадәр дәрәҗәдә. Безгә дә андый мәктәпләрдә. Яки без авылда калабыз, яки без шәһәрне татарлаштырабыз. Башка вариант юк. Мөмкин булса әлбәттә. Башка вариант юк. Менә Нишләптер шәһәрдә кирип булмый татарлар. Беренче чиратта мин уйлыйм, менә бездә шул җитеп бетми элитар мәктәпләр. Әгәр дә ул планнар бар инде, күп телләр өйрәнә торган шундый элитар мәктәп булса, мин уйлыйм, ата-аналар балаларын бирәләр дип. Кызганычка каршы без гел теге рядовой мәктәпләр төзергә тырышабыз. Элитар мәктәпләрдә башка мөмкин түгел. Ул башка дөньяда шулай, чынлыкта. Андый мәктәпләр булырга тиеш. Алтай конференциясының резолюциясе гомумән федераль үзәктәге барган сәясәткә карата ниндирәк юнәлештә? Сәяси мәсьәләләр каралмады, әмма анда барбер теге туган телләрне, әдәбиятны, туган телдә китап чыгаруларны кичәйтергә дигән пунктлар керде. Башка милләтләрнең, республикаларның вәкилләре бар идеме? Бар иде. Күрше халыклардан кыргызлар булды, гафу итегез, кыргызлар. Һәм аннан соң бөтен күрше тирәләрдән инде төркиләр булды. Анда хакаслар бар якын тирәләрдән. Аннан соң башка вак төрки милләтләренең вәкилләре бар иде, Сибир татарларының вәкилләре бар иде. Шуңа күрә теге Сибир төркиләре катнаштылар дип әйтсәк дөрес була. Аларның да бирешәсе килми. Кичкенә халыкларда бар бит телевид кебек анда. Беркем дә бирешергә теләми. Төрле юллар кулланырга тырышалар. Берничә мең, 2000, 5000, 15 меңлек милләтләр дә телләрен сатырга теләмиләр. Шор дигән халык вәкилләре, алар сөйләделәр үзләрен, теге ничек алар шорларның бетне гомумән республикалары юк, алар таралганнар. Барбер шушы менә милли мәдәни мөхтәрият аркылы җыелышып, анда үзләрен сакларга тырышалар. Чөнки бүтән вариант калмагач, шундый юл гына булып чыга. Үз-үзеңне саклыйсың һәм
төрле бәйрәмнәр үткәреп, шунда телне әйләнешкә кертеп, шул юл белән үсәргә мөмкинлек бар. Алтай халкы да сан ягыннан бик зур түгел, шурлар, телеводларда, алар да телләрен саклагач, безнең татарга ят инде алай тиз генә капитуляция ясау, үзеннән теленнән ваз кичәргә тырышу, безнең бетәбез инде дип әйтү, минемчә бетмибез, битергә мөмкин дә түгел. Татар алай гына бетмәс дип уйлыйм, ләкин барыбер аяк терәп, менә үзебезнең мәнфәгатен үткәргә тырышырга кирәк. Беренче чиратта бу безнең үзебезнең мәсьәлә. Безгә минем уйлаулар һәм күзәтүләр буенча читтән әлләрсә ярдәм булмас. Менә мәсәлән Казакъстанда булган вакыйгаларга күчсәк, анда чара ул мен әйттем инде шушы 4-нче төрки форум. Мен аның ичендә катнаштым. Ул анда бик күп илләрдән галимнәр киләләр. Бер-ике сүз әйтергә кирәк, Төрки академия ул нәрсә? Моннан шактый гына дәвердән элек оештырган оешма, аны бәйсез төрки дәүләтләр оештырдылар. Урта Азияның, димәк, казаклар, төркмәннәр, кыргызлар һәм үзбәкләр һәм аларга кушылды Төркия. Шушы Азәрбайҗанда, димәк, монда угызлар һәм кыпчакларның оешмасы булып чыга бу. Һәм алар шушы оешманы оештырганнан соң әле үз тирәләренә тупладылар, милли академияларның да тупладылар үз тирәләрендә. Бу шундый үзенә күрә бер методик, аннан соң фәнни үзәк. Аның кешеләре һәм матди нигезе дә бар бит. Моны димәк Казакъстан шундый бөтен төрки халыклар өчен нигез булырлык фәнни структура булдырган һәм үз хисабына. Шулаймы? Казакъстан өчен бик әһәмиятле, чөнки Казакъстан дөньяга, Төркия дөньяга үзен шушы оешма аркылы таныта. Менә бит чакырдылар шундый күп галимнәрне. Алар Казакъстандагы фәнне күрделәр. Казак галимнәре катнаштылар, дискуссияларда бик күп чыгышлар булды. Һәм шул вакытта Казакъстандагы эшләнгән эшләр турында монда бер отчет кебек яңгырый. Бу әһәмиятле чара. Нинди чыгышлар булды бу конференцияда? Чыгышлар бик күп төрле. Нур-Султан шәһәрендә булдымы? Нур-Султан шәһәрендә булды. Чыгышлар бик күп төрле булды. Ул секцияларга бүленеп эшләдек. Докладлар бик күп булу сәбәпле кыска гына вакыт бирелә инде анда. Шуңа күрә теге Казаннан университеттан 3 галим бар иде. Шуңа күрә без ялгыз гына булмадык анда. Гадәттә әле килгән кешеләр арасында даган бер-ике татар була, башка төбәкләрдән килгән андыйлар да бар иде. Шуңа күрә бу мин уйлыйм фәнни яктан нык уйланган һәм уңышлы форум булды. Һәм анда сөйләнгәннәр чыгып караган вакытта билгеле Төркия республикаларда үзләренең милли мәдәниятләре һәм телләрен үстерү өчен нык кына эш бара. Казакларда бигрәк тә эшләр каты бара. Мин шакатып карап тордым, анда бик күп санлы китаплар чыгарылган. Хәтта менә безгә танылган әсәрләр Рашиддинның тарихи ел язмасы. Ул русча чыккан шундый калын 4 китаптан тора бит. Шуны казаклар казак теленә тәрҗемә итеп, шуның оригиналын артына кушып чыгарганнар казак телендә. Димәк, булар фәнне казак телендә үстерү өчен чыганакларны чыгарып маташалар. Бу битендә фарсы теленнән тәрҗемә итәргә кирәк әле. Димәк, эшләр бара. Менә шундый мин карап чыктым, шундый китаплар монда күп иде. Казаклар Казак ханлыгы Алтын Урда белән генә түгел, чыганаклар чыгару белән бик тыш шөгыльләнәләр. Казан галимнәре шәхсән үзегез бу төркиләр форумында нинди темаларны күтәреп чыгыш ясадыгыз? Мен үзем Шурабата дастаны турында чыгыш ясадым. Ул казаклар өчен бик кызыклы булды, чөнки Шурабата дастаны казакларда да бар. Һәм ул башка төрки халыкларда да бар. Минем темайда шушы Шура батырның герое, Шура Нарыковның нинди кабиләдән булуы турында информация бирә. Ул бәхәсле мәсьәлә иде. Мин шуңа күрсәттем бу бәхәсле мәсьәләне чишү юлларын. Ул хәзер инде аңлашыла. Шура батыр Казанда яшәп үлгән. Ул Кара Шәбәкләрнең берсе булган һәм Аргын кабиләсенең вәкиле. Аның туган монда теге яшәгән урыны төп биләмәсе безнең Дубияс районына туры килә. Анда Карахуҗа дигән авылларда бар. Карахуҗа ул Шура батырның нәселенең башында торган шәхесләрнең берсе. Карахуҗа Идегәй дастанында да искә алына. Идегәйдә әйтелгән Карахуҗа батырым арганнарның башы иде дип. Шулайтып төркишилек ул заманында репрессияларында пантюркизм дип гаепләнәләр иде. Бисмилла әйткән кешеләрне панисламизм дип әйтәләр иде. Туган тел кирәк дип әйтсәң, милләтчелек андый шир әле дә бар. Ләкин барыбер шушы турыда Россиягә бик уңай караган зур төрки дәүләтләр шушының белән шөгыльләнә икән. Димәк, бу
Татарстан өчен дә мөһим һәм позитив хәл бит инде бу. Андый бернинди шик шөбһә юк бит инде. Мондый әйберне өйрәнү ул бит зур шатлык инде. Дөрес әйткәндә, монда Россия галимнәре актив катнаштылар, күп Россия галимнәре. Шуңа күрә минем иске танышлар да, мәсәлән, Дима Васильев, гомер буе Мәскәүдә эшләгән институт Востоковедения, шундый кешеләр күп катнашты. Шуңа күрә бу төрле халыкларның үзара якынаю солы бит инде. Мин ишеткән идем, Дамир Исхаков бу әңгәмәгә күкрәгенә медаль тагып килеп керер дип. Мин ишеттем, ниндидер дәүләтме, академикмы бүләге биргәннәр сезгә. Минем өчен көтелмәгән әйбер булды бу. Мине шушы Төркия академияның бараның алтын медале, шул алтын медаль белән бүләкләделәр. Бүләкләүчеләр арасында югары дәрәҗәле кешеләр бар иде. Кемнәр алар? Менә Монголияның беренче президенты Ачарбат, аннан соң беренче Азәрбайҗанның премьер-министры Гасанов Азиз оглы, ул минем белән сөйләшеп сыгыннан Минтимер Шариповичка сәлам да әйтте, очрашканнары бар элегрәктән. Аннан соң зур галим монда Казах академиясының член-корреспонденты Смагулов Аразак әфәндегә, ул антрополог, медаль бирелде. Мондый дәрәҗәле даирәдә бүләк алу минем өчен уңай күренеш булды инде, мин аңа бик шатландым. Аннан соң ул бит шушы төрки халыкларны берләштерүче бер оешмадан алу әһәмиятле. Анда менә мин ни өчен шуны кабатлап әйтәм? Мин сыгыннан Төркия академияга барып, аларның карадым китапханалары, бик яхшы китапханалары бар. Һәм анда һәрбер халыкның китаплары аерым-аерым силарда аерым куелган. Татар китаплары бар, күп кенә аерым. Бездә Нәүрүз фестивале үтте, төрки халыклар турында искә алабыз, ләкин тар даирәдә генә. Күпчелек халык әле без төрки халыклар төркеменә керәбез һәм без күп, ничәдер 100 миллион дигәнен белмибез. Димәк, шушы әйберне дә аңлата башларга вакыт инде бөтен киң халыкка да. Аны шунда күрәсең инде, дөньяда без күп икәнлек. Хәтта менә бар Әфганстандагы үзбәкләрдән вәкил бар иде. Очрашып сөйләште аның белән, 3 миллион үзбәк бар икән Әфганстанда. Һәм ул галим миңа әйтте, мин Казанда эшләп караганым бар диде. Димәк, кичтән дә килеп бирәләр бездә. Бу эшләрнең нигезендә тагы саллы фәнни хезмәтләребез бар бит алар һәм төрки галимнәребез дә бар, төркичелекне өйрәнгән. Менә шундый зур вакыйгада булып кайтты Дамир Исхаков, тарих фәннәре докторы. Ул Алтайда үткән тел мәсьәләсе буенча үткән конференциядә һәм Казакстанда, аның башкаласы Нур-Султанда Төркия академияның форумында катнашып кайтты. Кадерле караучылар, Дөнья студиясендә кунакта тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков булды. Ул Алтай Республикасында булган тел конференциясендә катнашу һәм Казакстан башкаласында үткән Төрки халыклар академиясының форумында булуы турында кызыклы мәгълүматлар бирде. Төрки милләтләребез бергә бәхетле яшәсен һәм башка барлык халыкларда.